Эфирда жұмыға күн яңалыклары, исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. Жәмәгат транспортында турникет урнаштырдылар. Ни өчен Гүзәл Габдуллина ачыклады. Энергетик мәдәният йорты тукталышы жер асты юлында пандуслар юк. Биредә ремонт кайчан дәвам итәр? Біз бірге булдырабыз. Республика проекты кысаларында тернәкләндерү үзәкләрендә нинди үзгәрешләр булган? Күчмә республика киңәшмәсендә нәтиҗәләрне Ләйсән Ханова тыңлады. Шоллыда 26 маршрут буенча хәрәкәт итүче автобуста турникет урнаштырдылар. Электротранспорт оешмасында бу билетсыз йөрүчеләр һәм көнлек керемне тапшырып бетермәүче автобус йөртүчеләр белән көрәшергә ярдәм итәчәк дип саныйлар. Шәһәрдәшләр бу яңалыкны ничек бәяли? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Бу шәһәрдә турникет урнаштырылган бердән-бер автобус. Салонга үтәр өчен башта акча түләргә кирәк, шуннан соң гына турникет ачыла. Дөрес, тиешле урынга барып җитү озак карак сузыла. Турникетлы автобус әле берничә көн генә хәрәкәт итә. Автобус йөртүчеләр тора-бара хәл үзгәрер дип өметләнә. Первое время неудобно, непривычно, то есть народ привык уже заходить со второй из первых дверей и оплачивать в течение остановок. А сейчас приходится стоять ждать, пока все достанут деньги, карты и оплатят. Пассажирларның фикере төрле, әмма күбесе җайсыз. Электротранспорт оешмасында бу җайланма ярдәмендә кондукторларга акча китми дип аңлаттылар. Барлык автобусларга 300 кондуктор кирәк, аларга хезмәт хакына ел сайын 70 миллион сум акча түлисе булыр иде. Ә бер турникет бәясе 75 мең сум тирәсе генә. Рейсларны тоткарланмас өчен электрон билетларга күчәргә тәкъдим итәләр. Затягивает посадку не турникета, то, что задержка идет при посадке, а все-таки то, что производится оплата сразу. Там нужно водителю выдать сдачу, там туда-сюда, люди заходят с большими купюрами, да, если это в час пик. Если бы наши пассажиры максимально перешли на безналичный расчет оплаты в общественном транспорте, да, пользовались вот этим электронным проездным билетом, который дает скидку 2 рубля, то, соответственно, оплата происходила бы намного быстрее. Шоллыда тәҗрибә рәвешендә бер генә турникет урнаштырдылар. Әгәр ул уңышлы булса, башка автобусларга да куелачак. Гүзәл Габдуллина, Элдар Шайдуллин, яңалыклар. Пандусларны ремонт вакытында сүттеләр, әле дә кире кайтармыйлар. Шоллы ТВ редакциясының кайнар элемтәсенә шундый хәбәр иреште. Энергетик мәдәният сарае тукталышындагы җир асты юлына балалар коляскасы белән йөрергә уңайсыз дип зарлана ГЭС бистәсендә яшәүчеләр. Җир асты кичүендә төзекләндерү кайчан дәвам итәр? Мәрьям Файрушина ачыклады. Оксана Котеловскаяга энергетик мәдәният сарае тукталышындагы җир асты юлыннан балалар коляскасы белән еш үтәргә туры килә. Соңгы вакытта моннан йөрмәскә тырыша. Арба белән баскычтан үтәргә уңайсыз. Стараюсь либо на других остановках выйти, либо перейти по поверхности, где вот наземные переходы есть. Но когда были киоски, еще до ремонта здесь были внутренние пандусы. И поэтому проблемы не было, потому что сразу легко проходили и вопрос не возникал. Төзекләндерү узгач бар да җайланыр дигән өметләр юкка була. Пандусларны сүткәннәр тик яңаларын әле дә урнаштырмыйлар. Сейчас его убрали, мы сейчас поднимаемся уж наверх сами вдвоем. Пандуслар подземка эчендә генә түгел, бер як баскычта да юк. Яшь әниләр коляска белән менәргә я төшәргә шәһәрдәшләр булыша ди. Тик кеше ярдәменә гел ышанып булмый. Биредә ремонт үткән елны башланды. Төзекләндерү белән бер эшмәкәр шөгыльләнә. Аның сүзләренә караганда ремонтның 51 өлеше генә башкарылган. Эшләрне дәвам итәр өчен мэриядән кирәкле документларның раслануы кирәк. Биредә пандуслар төзекләндерүнең икенче этабында урнаштырылачак. Я думаю, его будет во втором этапе. На ближайшее время его будут, если согласуют его все, его будут во второй этапе, а потом остальные вещи начнутся. Төзекләндерүне дәвам итәр өчен документ кына кирәк ди эшмәкәр. Ремонт тамамлангач, биредә яңа сату нокталары ачылыр дип көтелә. Мәрьям Файрушина, Элдар Шайдуллин, яңалыклар. Шоллыда бергә булдырабыз проектын тормышка ашыру буенча республика күчмә киңәшмәсе үтте. Әлеге проектка агымдагы елның февралендә старт бирелгән иде. Ул социаль приютларда балалар һәм яшүсмерләрнең яшәү шартларын яхшыртуны күздә тота. Күчмә киңәшмәдә катнашучылар Шоллыда Кояшкай Солнышко тернәкләндерү үзәгендә һәм Минзәләдә Умырзая үзәгендә булдылар. Алга таба теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Кояшкай тернәкләндерү үзәгендә күчмә киңәшмәдә катнашучыларны балалар хөрмәтләп каршы алды. Бирдә бергә булдырабыз проекты кысаларында социаль конкурс юнәлештәге кабинетлар ачканнар. Алар барысы да мөмкинлекләре чикле балаларны тормыш итәргә өйрәтүне күздә тота. Балалар тегәргә, агач белән эшләргә,
балчык белән эшләргә һәм бәйләргә өйрәтү кабинетлары әзерләнде. Аннан башка балаларга физик яктан көчлерәк булсыннар өчен тренажер площадкасы әзерләнде. Бергә булдырабыз республика проектында Татарстанның 13 төрлектендерү үзәге катнаша. Алар арасында Минзәләдә урнашкан Умырзая үзәге дә бар. 20 еллык тарихка ия бу үзәк 38 урынга исәпләнгән. У меня ребенок научился правильно сидеть, вставать, ползать, ходить. То есть мы пришли, нам было год и 2, мы ничего не умели делать. Проект кысаларында бирдә социаль көнкүреш эшләр белән шөгыльләнер өчен зур махсус бүлмә ачылды. Бирдә балалар тегү серләренә төшенә, үз куллары белән эшләргә өйрәнә. Компьютерга өйрәнү өчен дә мөмкинлекләр тудырылган. Наш проект, он как раз нацелен на то, чтобы детям, которые имеют инвалидность, которые посещают реабилитационные центры и получают здесь максимум социальных и медицинских услуг, помочь адаптироваться в этой жизни, независимо от состояния своего здоровья. Бергә булдырабыз республика проектында һәркем катнаша ала. Иң мөһиме, мөмкинлеге чикле балаларга ярдәм итү теләге. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Завод музейларын ничек саклап калырга шәһәр тарихы музейында әлеге темага фәнни практик семинар узды. Анда Казан, Яшел Үзән, Түбән Кама, Чаллы белгечләре катнашты. Иң элек музейчылар КАМАЗ заводларында булдылар, тимерчелек заводында күптән түгел ачылган музейны карадылар. Күп кенә музейларга ябылу куркынычы янаганда яңасы ачылу бик уңай күренеш дип бәяләде башкала кунаклары. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бүгінгі күнде Татарстанда 250 ведомство музей эшли. Бу завод предприятиялар, югары уку йортлары һәм мәктәп музейлары. Чаллы заводлардагы музейлар саны буенча республикада лидер. Мисалга, Чаллы су каналы музей 2004 елдан эшли. Биредә хәтта укучылар өчен су дәресләре дә үткәрелә. Производственные мощности водоканала позволяют ежесуточно готовить и подавать потребителям 850 тысяч кубометров питьевой, производственной и технической воды. Завод музейларының күпчелеге моннан 30-40 еллар элек ачылган. Аларда бай тарихи материал саклана. Хәзер исә музей биналарын яңартырга, мәйданнарын зурайтырга, яңа кадрлар белән тәэмин итәргә кирәк. Семинарның төп максаты да шушы сорауларны хәл итү юлларын эзләү. Бар зур предприятиялар, алар инде үзләренчә хәл иткәннәр, бар кичкенәрәк предприятиялар, анда да музейлар бар. Һәм менә биредә без бөтен өчен зур бер уртак өстәлгә салып, рәхәтләнеп фикер алышабыз һәм һәрбер кеше биргә килгән инде үзенең оешмасына, үзенең шәһәренә ниндидер алымнар алып китә һәм моның семинарның иң зур нәтиҗәсе менә без сөйлибез шулдыр дип. Завод музейлары проблемаларына багышланган семинар Чаллыда беренче тапкыр уза. Бу җирле музей эшчәнлегендә тагын бер яңа юнәлеш. Тема бик мөһим, чөнки завод предприятияларда шәһәр тарихы турында уникаль документлар, фотографиялар саклана. Аларның кайберләре бер генә экземплярда. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Республикада Татарстанның халык артисты Әлфия Авзалова исемендәге беренче халыкара фестиваль конкурсы узачак. Бәйгедә катнашырга Россия, СНГ һәм чит илләрдән вокалистлар, иҗат коллективлары, урта, махсус һәм югары уку йортлары студентлары, гомуми һәм өстәмә белем бирү учреждениеләре укучылары чакырыла. Фестивальнең гала-концертлары Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Россиянең башка шәһәрләрендә һәм чит илләрдә үткәрелә. Иҗади бәйге 2 турда академик вокал, халык, эстрада һәм хор җырлары, джаз, оста һәм укучы нәфис сүз, бию номинациялары буенча үткәрелә. Фестивальдә катнашу өчен гаризалар 15 октябрьгә кадәр кабул ителә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, алдагы ялларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, мутон от 15 тысяч рублей. Большое разнообразие фасонов приятно удивляют. Только с 18 по 23 сентября. Стоит поторопиться. Шубный базар. Новый город. ДК КАМАЗ. Дом дружбы народов «Родник» приглашает на республиканский фестиваль народного творчества финно-угорских народов «Мы ветви древа одного». 22 сентября в 11 часов. Парк культуры и отдыха «Победа». Добро пожаловать!